Кичә гәзиткә язылган идем, мунча ягырга кәгазь булыр дип. Гәзите килми, мунча ягылмый, суык мунчада жуынып булмый. Суык мунчада жуынып булмый. Гәзите килми, мунча ягылмый. Гәзите килми, мунча ягылмый. Салкын мунчада жуынып булмый. Авылдан күкәй алып килергә, гәзите кирәк, аны төрергә. Гәзит булмагач, ул бит төрелми. Шәһәргә күкәй бөтенләй килми. Күкәй ишмәгәч, тавышың булмый. Гәзит булмагач, күкәй килми. Күкәй ишмәгәч, тавышың булмый. Гәзит булмагач, күкәй килми. Ә сез гәзитне ничек кулланасыз? Гәзиткә язылдыгызмы?